Саумысыз мұқтараймы ғазиз қардашылар. Исәңсіз құрметті телевизор қараушылар. Манзара тапшыруының 29 август шершенбе шығарылышы өз үшін башлы. Августның күннері санаулы, шынанда бүгін енді 29-ы, шулайда жай бітәдіп мұңаймық. Ертегі бәйрәм, республика күні, Қазан шәһәрі күні. Көңілер көтәрінкі болсын үшін бәйрәм хақында енді бүгін сөйлеше башларбыз. Изгі ниет білән яңа күнге аяқ бастық, һәм бүгінгі тапшыруыбыздың төп мезгілләрен барлыйбыз. Минем Казаным сәхифәсенең бүгенге геройы Төркия авазы радиосында татарча тапшырулар әзерләп алып баручы журналист Сагит Хайри. Минем Казаным сәхифәсенең бүгенге геройы элекке хезмәттәшебез кайчандыр Татарстан телевидениесендә яшьләр өчен тапшырулар редакциясендә эшләгән журналист Сагит Хайри. Ул инде күп еллар Төркиядә яши. ТРТ телерадио компаниясенең Төркия авазы радиосында татар тапшырулары редакциясын җитәкли. 34 телдә сөйләүче әлеге радиода көн сайын ярты сәгатьлек татарча тапшыруларда эфирга чыга. Хәбәрчеләребез аның белән Казанга кайткан чагында очраштылар. Сәгыйть үзе Казан егете, без аның белән Казан дәүләт университетында бер чорда белемдә алган идек. Башкалабызның кайсы пычмаклары Сәгыйть өчен кадерле икән? Казаным сәхифәсенә күз салыйк. Биредә бүген көндә Казан Федераль университетының бинасы урнашкан, Салих Сайдашев һәйкәле урнашкан. 90-нчы елларга хәтле мин биредә яшәндем. Минем бала чагым шушы бинада узды. Элек билен бу шактый бина монда юк иде, Гарәс Каракамал театр бинасы юк иде. Мин бала чакта төзелә башлады. Монда парк бар иде. Менә шушы булак буйлап бала чакта без уйнап йөргән чак. Шуңа күрә бирегә китердем. Минем өчен бу бик тарихи бер урын. Әлбәттә бүгенгедән мин яшәгән йорт бина юк инде, ул иске бина иде. 19-нчы гасырда төзелгән бина иде. Патша заманында бер татар бае яшәгән, Болгар кунакханәсе стилендәге зур йорт булган икән ул. Камал театры урынында, аның каршындагы мәйданда бакча шаулап утырган. Кабан күлендә балык тотып, кышын чаңгы шуып үскән Сәгыйть. Ә булак ул заманда сазлык сыман иде ди. Яңа бистәдәге 35-нче мәктәпкә трамвайда укырга йөри торган була. Үзәктән күчеп китәргә туры килгәч, 3 еллап башка мәктәптә укый. Әмма кире шушында әйләнеп кайта. Ерак булса да, күңелемә якын дип. Совет вакытында бит инде татарча, татар теленә, татар әдәбиятына әһәмият биргән мәктәп иде һәм бардык татар укучыларына укыйды. Безнең танылган зыялыларның балалары укыйды. Язучыларыбызның, шагыйрьләребезнең, галимнәребезнең балалары. Телевидение тапшырулары да биредә төшерелә иде. Бер балалар өчен тапшырулар булса, безнең биредә бу мәктәптә укыган укучыларны чакыралар иде. Шушым белән бик истә укытучыларыбыз да беренче укытучым Фирая апа, Фирая Закиевна иде инде. Калган менә татар әдәбияты укытучылары булсын. Татар рухын, татар теленә әһәмиятне безгә өйрәттеләр. Бәлки гомумән шушы мохиттә үсү һәм яңа бистәдә урнашкан булуы һәм дә безнең татар зыялылары белән очрашулар үткәрүләр, төрле чараларны узуы ул ничек тә үзлегеннән безнең аңымызга сіңіп калган ул татар рухы. Совет заманында Иске Таш мәчеттә рәсем мәктәбе булган икән һәм Сәгыйть шунда укыган. Аның içində әле хәтерлим без рәсем ясайдык, рәсем ясарга өйрәнәйдек, скульптурага өйрәнәйдек, менә һәйкәл ясау, рәсем ясау, пейзаж булсын, натюрморт башка менә. Шушы яктан минем өчен истәлекле. Әлбәттә ул теге мәчет булган кайчандыр. Ул мәчетнең диварларында ул рух булгандыр. Без анда ул рухтан бәлки алганбыздыр. Анда рәсем ясадык. Сәгыйть әфәнде озак вакыт Төркиядә яшәгәч, аның хатирәләре соңгы 30 елга якын вакыт аралыгы белән бүленмәгән. Ничектер алдагы чор рухын бөтенрәк итеп саклаган сыман. Шуңа күрә аның белән Казан буйлап йөргәндә, бу көннең хәрәкәте тоныкланып, тукталып калгандай булды. Тулысынча вакытта күчтек гүя. Бер акыл иясе булай дигән, иң уңышлы көн бүген, иң кулай вакыт менә хәзер дигән. Шуңа күрә дә изге эшкә, яхшы гамәлләргә тәвәккәлләгез. Һәр барчагызга да исәнлек, саулык, йортыгызга тынычлык һәм муллык теләп, без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Исән-имин булыйк.